Сәлем достар, bu топ-5 тапшыруы мен Зилә һәм без башлыйбыз. Дуслар, сез шыршыны бизи башладыгызмы инде? Чөнки тиздән яңа ел. Бүген мин сезне дөньяның топ-5 иң озын һәм матур шыршылары белән таныштырачакмын. Киттек. Беренче урынны узган елдагы Куала-Лумпурдагы шибәр шыршы ала. Ул 112 метр биеклеккә җиткән һәм абсолют чемпион буларак Гиннесның рекордлар китабына да кертелә. Шибәркәйне зур мәйданны яктырткан миллионнан артык төрле төстәге лампалар белән бизәгәннәр. Шуннан тыш, шыршыда яңа ел бизәнү әйберләре һәм утлар да бар. Мексика башкаласында урнаштырылган яшел шибәркәй шәһәр халкын гына түгел, барлык дөньяны да шаккаттыра. Шыршы ясалма булса да матурлыгы белән башкалардан ким түгел. Диаметры 40 метр, авырлыгы 400 тоннлык шыршыны миллионлаган утлар һәм уенчыклар белән бизәгәннәр. Өченче урында шыршы түгел, Рио-де-Жанейрода йөзү платформасында урнашкан шыршы рәвешендәге яңа ел бизәге. Ул 85 метрга җиткән һәм шушы шыршыны 105 километрга җиткән ирландылар бизи. Рио халкы өчен бу төп горурлык булып тора. Польша үзәк мәйданында яңа ел алды утын кабызган Варшава шыршысы 4нче урында. 72 метрлы шыршы фән һәм мәдәният сарае алдындагы мәйданны бизи. Төп бизәге 2 миллион лампочка. Алар төнлә мәйданны искиткеч матур иттереп яктырта. Шыршы 180 тоннага якын авырлыкта була һәм аны бизәүдә 350 эшче катнаша. Моның өчен айдан артык вакыт кирәк була. 5нче урында 67 метрлы шибәркәй. Берничә ел элек ул Вашингтонның төп мәйданын бизәп торган. Бу рекордны башка илләр тарафыннан җиңелсә дә, Вашингтон шыршысы әле дә иң матурлар рәтенә керә. Шыршы һәм тирә-юне чәчәкләр белән бизәлгән һәм гаҗәеп яңа ел атмосферасын тудыра. Дуслар, якынлашып килүче яңа ел бәйрәмнәре белән сезне. Казан шыршылары арасында сезгә иң ошаганы нинди? Комментарийларга языгыз. Сау булыгыз!